Җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фәмән зухзиха анин нари ва удхилал җәннәтә факад фаза." Җиңүгә ирешкән кешеләрне әйтә, чын җиңүчеләрне. Менә дөньяда кешеләр, җәмәгать, берәр нинди ярышта, спорт ярышында җиңеп, беренче урын алсалар, он, аларның муеннарына алтын медальләр таксалар, грамоталар бирсәләр, аларның шатлыкларының иге-чиге булмый. Һәм аларга өстәп бит инде акча да бирәләр. Алар, җәмәгать, бик нык шатланалар шунарга. Җиңдек дип әйтеп. Икенче урындагылар да шатлана, өченче урындагылар да шатлана. Төшеп калганнар, әлбәттә, инде гарьләнәләр. Менә, җәмәгать, безнең максатыбыз җиңү нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр берәү җәһәннәм газабыннан котылып, җәһәннәм газабыннан котылып, безнең гаять дип атала, максат. Җәһәннәм газабыннан котылып, җәннәткә кертелсә, ди, бер кеше, ди, факад фәзә. Нәрсә дигән сүз фәзә? Зур уңышка ирешеп, котылды ди, җиңүгә иреште ди ул кеше ди. Менә безнең җәмәгать максат. Безнең максатыбыз дөньяда яшәгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп, аның ризалыгыннан башка җәннәткә кереп булмый бит инде. Аның ризалыгына ирешеп, Җәннәткә керү. Ул җәмәгать урыны җәннәттә булсын дип кенә булмый бит әле. Дога яхшы булса да. Җәннәткә лаеклы итеп дөньяда кеше яшәргә тиеш. Менә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Гуридат алейял умам ди. Бер вакытны сахабәләренә әйтә. Миңа ди күрсәтелде, күрсәтелде Өммәтләр ди. Өммәт нәрсә ул? Ягъни общиналар, миңа хәтле яшәгән пәйгамбәрләрнең өммәтләре. Миңа күрсәтелде ди. Аллаһ Тәгалә тота да күрсәтә пәйгамбәренә. Һәм ди карыйм ди, бер пәйгамбәр басып тора ди. Ике пәйгамбәр басып тора ди. Һәм аларның, ди, яннарыннан, ди, узып китәләр, ди, берничә кеше, аларга ияргән кешеләр. Җәмәгать булган пәйгамбәрләр, аларның иярченнәре булган берничә кеше. Кайбер пәйгамбәрләр бар, ди. Мин ул пәйгамбәрләрне күрдем, ди, ләкин иярченнәре юк. Беркем дә иярмәгән. Җәмәгать, нинди зур эш эшләгәннәр пәйгамбәрләр. Бер генә кеше дә мөселман булмаган. Күрдем ди шушындый пәйгамбәрләрне ди. Мәсәлән, Нух пәйгамбәр 950 ел дингән дигән. 950 ел дингән дигән. Фәләбисә фи каумихи илля хамсина сәнә. 50 елдан кала ди. 1000 ел торды ди, бер генә 50 генә ел тулмады ди. 950 ел буе дингән дигән халыкны. Риваятлар буенча сез уйлап карагыз, җәмәгать. 950 ел буе дингә өндәп, вагаз сөйләп, ул Безнең шикелле генә сөйләгәннәрме алар вәгазьләрне, җәмәгать? Бер 80 кеше чамасы мөселман булганнар, 80 кеше. 80 чамасы. Әле җитмәсә көлгәннәр, мыскыллаганнар. Төрле яман сүзләр әйткәннәр, сабыр иткәннәр. Җәмәгать, бер генә кайбер пәйгамбәр янында бер генә кеше дә юк ди. Өммәте юк. Карыйм ди, офыкка күзем төште, ягъни офык горизонтка күзем төште ди. Бик зур төркем күрдем ди. Бик зур төркем. Халык. Бу нәрсә бу? Бу минем өммәтемдер инде дип әйттем ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Миңа әйтелде ди, юк, бу синең өммәтең түгел, бу Муса пәйгамбәрнең өммәте дип әйттеләр ди. Муса пәйгамбәргә җәмәгать пәйгамбәребезнекенә караганда иң күп, ягъни пәйгамбәребезгә хәтле яшәгән Муса алейхиссәлам башка өммәтләргә караганда аның иярченнәре күп, күп булган, бик күп. Иң күп өммәтле. Пәйгамбәребезнекеннән кала. Бу синең өммәтең түгел, бу Мусаныкы дип әйттеләр ди. Һәм җәмәгать шул вакытта кара бу якка дип әйттеләр ди. Һәм монда кара, бу якка кара, һәм бу якка кара дип әйттеләр ди. Карасам ди, бик зур төркем, бик күп халык. Һәм әйттеләр, менә бу синең өммәтең дип әйттеләр. Менә бу синең өммәтең. Менә шушы өммәтеңнән, менә ул җәмәгать хәзергесе вакытта аңа иман китергән, әйтик, миллиард ярым мөселман хәзергесе вакытта. Миллиард ярым мөселман аның өммәте хәзергесе вакытта. Ә аңа хәтле, ягъни шушы шушы безнең дәвергә хәтле пәйгамбәребездән соң иман китереп яшәп күпме халык бу дөньядан үткән, барысы да аның өммәте. Шушы халык арасыннан ди, шушы өммәтеңнән дип әйттеләр ди. 70 мең кеше җәннәткә керәчәкләр хисапсыз дип әйттеләр ди. Хисапсыз. Нәрсә ул җәмәгать хисапсыз? Расчетсыз без бернинди Аллаһ каршысында бернинди хисап бирмиләр. Бер нәрсә өчен дә җавап бирмиләр. 70 мең. Ул күпме җәмәгать? Ул бөтенләй әз. Ләкин җәмәгать бу хадис белән генә ул бетми. Шушы хадис җәмәгать ул сахих. Сахих Бухарида да килә ул, Муслимда да килә. Ибн Габдулла ибн Аббастан килә шушы хадис. 70 мең кеше синең өммәтеңнән хисапсыз һәм газапсыз, бернинди газап булмый. Җәннәткә керәчәкләр дип әйттеләр ди. Һәм җәмәгать шул вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кереп китә өенә. Сәхабәләр аптырашта калалар бераз. Кемнәр икәне билгеле түгел бит әле. Керәле. Пәйгамбәребез кереп киткәннән соң сәхабәләр радияллаһу анһум сөйләшәләр. Алар җәмәгать, карагыз җәмәгать сәхабәләрнең. Алар без түгелдер инде диләр. Чөнки без ширк кылып яшәдек баштан. Аннары мөселман булдык, иман китердек. Алар безнең балаларыбыз булырга тиеш, шулайдыр инде дип әйтәләр. Чөнки безнең балаларыбыз мөселман булып туалар да, мөселман булып яшиләр дә, мөселман булып аннары бу дөньядан китәләр. Алар без түгелдер инде дип әйтәләр. Кайберәүләр әйтәләр, алар бездер инде, алар бездер. Чөнки без ан анарга ярдәм иттек, дингә ярдәм иттек дип. Ләкин барыбер күңелләрендә шик бар җәмәгать. Кайбер татарлар әйтәләр бит, без кермичә яки мин җәннәткә кермичә кем керсен инде тагын, дип әйтәләр. Минем гомеремдә дә начарлык эшләгән булмады бер кешегә дә ди. Ана аларның күзаллаулары ничек җәннәткә керү. Сәхабәләр җәмәгать Ислам динен кабул иткәннән бирле дин өчен тырышып, җиһад кылып яшәгән сәхабәләр әйтәләр, алар без түгелдер инде, чөнки без баштан ширк кылып яшәдек. Аллаһыдан башкага бүтәнгә гыйбадәт кылдык. Гөнаһларны эшләдек. Аннары соң исламны кабул иттек әлбәттә, ләкин безнең бит элеккеге гөнаһларыбыз бар. Алар без түгелдер инде дип әйтәләр. Алар безнең балаларыбыздыр инде дип. Шулай аптырашта утырган вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм чыга кире һәм аларның шушылай сөйләшкәннәрен күреп, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сораусыз, хисапсыз Һәм газапсыз җәннәткә керүчеләрнең кемнәр икәнлеген әйтә. Истә калдыру бер дә авыр түгел, җәмәгать. Әгәр әзрәк хәтерең булса, һәм хәтерең булып инде хәтереңдә калдырсаң, һәм аннары соң инде шушы кешеләр шикелле инде гамәл кылып яшәсәң, чын мәгънәсендә, шушылар арасында да булуың бар. Хумулләзинә лә яктәун. Беренчесе. Алар ди авыраган вакытларында ди, ягъни ниндидер кешенең җәрәхәт булырга мөмкин, кан агып тора торган. Шушы кан агуны туктатыр өчен гарәпләр тимерне кыздырганнар да һәм шушы ярага басканнар. Хәзергесе вакытта да бар ул. Ягъни шушылай кан туктый. Һумулләзина лә яктәвун. Алар ди шушы эшне эшләргә ди эшләүләрен сорамаучылар, бүтәннәрдән сорамаучылар. Ягъни кемнеңдер җәрәхәт була шушындый сугыштамы инде ул яки башка төрле сәбәпләр аркасындамы кан ага икән, беркемнән дә ди миңа тимерне кыздырып бас әле канны туктатыр өчен дип сорамаучылар ди. Ләкин бу җәмәгать харам эш түгел. Пәйгамбәребез үзе дә бер сәхабәсен үзе шушылай эшләгән, дәвалаган. Ләкин кемнән дә булса сорамау турында сүз бара җәмәгать. Сорамыйсың. Нәрсә өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыласың да, Аллаһ Тәгаләдән ярдәмне өмет итәсең дә һәм сабыр итеп, түзеп Көтәсең Аллаһ Тәгаләнең әмерен. Сорамыйсың беркемнән дә. Мәсәлән, әйтик, бер хатын килә пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи вәсәләм, эпилепсия чире белән. Һәм Аллаһ илчесеннән сорый. Миндә ди үз чир дип атала инде ул. Минем ди шушындый чир ди, һәм мин шушы чирдән ди бик каты азапланам ди, һәм шушы приступ вакытында мин ди чишенәм ди. Өс киемнәремне салып ыргытам, ди. Ягъни ялангач хәлдә кала. Аллаһдан сора әле, эй Аллаһ илчесе, ди, шушы чиремнән коткарса иде мине, ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, әгәр мин ди, син теләсәң ди, мин дога кылам, Аллаһ Тәгалә синең ул чиреңне бетерәчәк. Бу беренче вариант. Икенче вариант бар, сабыр итәсең ди, һәм шушының өчен сиңа ди бик олы әҗер була ди. Кайсын сайлыйсың ди. Хатын әйтә, сабыр итәм ди. Күрәсез, җәмәгать, сабыр иткән өчен әҗер. Һәм шушы хатын борылып киткән вакытта кире борыла да, эй Аллаһ илчесе ди, мин шушы чиргә ди сабыр итәрмен ди, ләкин дога кыл ди, шушы чир вакытында ди, шушы чир башлангач, чишенмәсен дип дога кыл ди. Менә күрәсез, җәмәгать, аларның иманнары нинди булган. Менә шушы чир вакытында әгәр хатын-кыз мәсәлән чишенсә, гаурәт ачыла бит инде. Аларга шушы чир вакытында чишенү аларга гөнаһ булмый аның өчен. Җәмәгать, ләкин алар шуның кадәр каты курыкканнар гаурәт күрсәтүдән. Хәзергесе вакытта әгәр хатын-кызларга э, үзләре теләп чишенә торган хатын-кызларга, әгәр дә җәмәгать шушы хадисне сөйләргә кирәк. Алар ничек алар бит чир аркасында чишенмиләр, алар җәмәгать динсезлек аркасында чишенәләр. Күрсәтергә күпме теләсәләр шуңа нинди генә ысул белән күрсәтергә тырышмыйлар. Ягъни моның хакында сүз түгел. Пәйгамбәребез дога кыла, чишенмәсен дип. Һәм бу хатын-кызның чире кала, ләкин чишенми башлый. Ягъни сабыр итү хакында. Ягъни сорамаслар кешедән шушы тәннәренә кан аккан вакытларында тимерне кыздырып, ягъни басуларын сорамаслар. Бу беренче категория кеше, сораусыз җәннәткә керүчеләрнең. Аннары җәмәгать, моның бөтенесе дә бергә җыелырга тиеш шушында. Вәлә ястәркун, чирләгән вакытларында, ди, мине Коръән укып, өшкер әле, дип әйтеп сорамый торган кешеләр, ди. Сорамый торган кешеләр. Үзләрен дә өшкерергә ярый, җәмәгать, авыру кешеләргә. Берәрсе авыру кешенең хәлен белергә килгән вакытта, туктале, синең яныңда Коръән укып, өшкереп китим әле, дисә дә ярый. Кайбер кешеләр дөрес аңламый, эшкәргә ярамый икән, яки э, берәрсе килеп үзләре бер, берсе килеп эшкәрсә, ул вакытта да ярамый дип уйлый. Юк, җәмәгать. Авыру кеше үзе сорамаса, мине эшкер әле дип. Чөнки пәйгамбәребез үзен эшкергән, балаларын да эшкергән. Җәбраил галәйһиссәлам дә килеп пәйгамбәребезне эшкергән, үзенең догасы бар. Ләкин әгәр бер кеше авыраган вакытта мине эшкер әле, Коръән укы әле, минем янымда эшкер әле дип ди, сорамаган кешеләр ди болар ди. Вәлә ястаркун. Рукия дип атала. Ләкин эшкерү сөннәт. Ләкин өшкерүне сорамыйлар. Ягъни сабыр итәләр. Аллаһ Тәгаләдән өмет итәләр. Бу икенче, өченче вәлә ятатайярун. Менә бусы җәмәгать бусы инде бусын эшләүне бусын бу эшне эшләүчеләр дә бу эшне эшләгән вакытта ышанучылар да җәмәгать бу инде җәмәгать кечкенә ширк кылган булалар, кечкенә ширк. Бусын инде эшләсә кеше җәмәгать гөнаһка бата. Шомлан, шомланмаучылар ди. Шом. Күңелләренә шом кертмәүчеләр. Берәр нинди сәбәптән халык җәмәгать шикләнә көннәрдән көн. Мәсәлән, баш көн, бүген баш көн, иртәгә буш көн ди. Җәмәгать әйтергә ярамый баш көн. Ник баш көн? Бу көнне эш башласаң, эшең уңа. Менә шуның өчен баш. Бу җәмәгать кечкенә ширк. Ширк, ягъни Аллаһ белән чагыштыру, э, тиңләү. Баш көн. Ә бусы буш көн. Буш көн булгач, эшең бармаячак, бетте. Яки сафар ае бар бит инде. Хиҗри календарь буенча. Сәфәр аенда инде эш башларгамы, юлга чыгаргамы ярамый дип әйтеп ышану. Шомландың нәрсәдән бу очракта? Айдан ай. Үзегез беләсез, ике гает арасында никахланырга ярамый. Ягъни Корбан ае белән Корбаннан соң Рамазан ае белән Корбан гаете арасында ике айда, 70 көн эчендә арасында. Никахланырга ярамый. Ягъни кем әйтте? Ягъни дәлилең кайда? Я, кемдер никахланган да, кемдер аерылган инде җәмәгать, яки баласы булмаган, яки э, ниндидер бер бәхетсезлек килеп чыккан шушы ике арада һәм шуннан соң килеп чыккан уйдырма. Җәмәгать андый әйберләр бит башка вакытта да булырга мөмкин. Яки шәүвәл аенда нәрсәдер эшләргә ярамый. Икенче, йомырка кеше тавык асрый да, йомырка сорап килә, сат әле дип, ул сатмый ул кеше, җәмәгать, сатмый. Мин инде сатып карадым ди, все бетте, аннары соң йомырка салу әзәйде ди. Бетте, бүтән сатканым юк минем ди. Мин инде аны сынап карадым ди. Шомлана. Бу җәмәгать шом. Шайтан шом кертте. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, минем өммәтем ди, көнчелектән, яман уйлар уйлаудан һәм шикләнүдән, менә шушы шомланудан ди, имин түгел ди, имин түгел. Шуңа күрә ди, көнләшкән вакытта ди, Әстәгъфируллаһ дип әйт, Аллаһдан гафу сора. Әгәр дә начар уйлыйсың икән берәрсе хакында, ул уеңны чынга ашырма, яки сөйләмә, яки берәр нәрсә эшләмә. Әгәр дә шомландың икән ди, кире кайтма ди. Гарәпләр ничек? Бу шомлану җәмәгать гарәп телендә татайюр дип атала. Алар караганнар, кош бу якка таба очса, юлың уңа. Тайырдан алынган, тайыр, кош. Бу якка таба очса, юлың уңмый, дип уйлаган. Һәм бу якка таба очса начар була, юлың уңмый дип кире кайт керә торган булганнар. Ягъни бер нәрсәдән дә шомланырга ярамаганлыгы хакында пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шомланма. Сарыгыңны да суеп бир яки э, бөтенләй сатып җибәр, корбанга сарык алырга киләләр икән синнән. Ягъни әйтмә, сарыкны өемдә суеп бирәм, э, э, сарыгымны сатып чыгарып җибәрсәм, аягы белән бергә аның аягы китә, минем сарыгым, сарыкларымның саны кими, аннары бетте дип. Әйтмә, шомланма. Бөтенесе нәрсәдән? Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Синең аркада чирләдем димә. Менә шушының белән сөйләшсәм, гел менә шуны ул шул кеше очрады икән, юлым уңмый инде бетте. Менә. Шайтан аның гел янына килә дә, менә менә бетте ул кеше синең яның белән синең каршыңа очрады икән, бетте юлың уңмый дип әйтә. Һәм шулай була да, җәмәгать. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ Тәгаләгә өметләнмәдең шушы кешедән. Шушы кешедән курыктың. Синең күңелең башка җиргә китте. Сукыр кешегә очрадым, аксак кешегә очрадым, юлым уңмый. Анда исәбе хисабы юк, җәмәгать, санап китсәң. Ул и кыегына кунып саескан шаркылдаса да нәрсәдер юрый, карга кычкырса да нәрсәдер юрый, кара мәче чыкса да туктап тора, юлы уңмый, башка кеше үтеп киткәнне көтеп, җәмәгать. Ягъни болар бөтенесе дә шомлану һәм ширк, ягъни Аллаһ Тәгаләдән күңелеңне алып, икенче берәүгә син, димәк, өметләнәсең, анардан куркасың. Вәлә ятатайярун, шомланмаучылар дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм дүртенчесен әйтә, ва аля раббихим ятаваккалун. Һәм алар Раббылары Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылучылар ди, тапшыручылар Аллаһ Тәгаләгә. Бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә ышанып чыкмыйлар, мәсәлән, юлга да, эшеңә дә башламыйлар. Бетте, менә шул кешегә тапшырсам, бетте, ул синең вопросыңны, синең эшеңне хәл итәчәк, бетте. Әйтмә алай. Аллаһка тәвәккәл. Нәрсә ул тәвәккәл? Тәвәккәл ул вәкил дигән сүз, вәкил. Синең ул представитель, Аллаһ. Ләкин җәмәгать, кайчан сиңа Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә? Шушы эшеңне эшләгән вакытында Аллаһ Тәгалә бит күрә, син чынлап та ышанасыңмы Аллаһ Тәгаләгә? Менә җәмәгать, Ибраһим алейһиссәламне тотып, җәһәннәм шикелле ут яктылар да атырга җыеналар катапульта белән. Һәм аттылар да бит җәмәгать, аттылар да. Ул ничек ди, җәмәгать? Хәсби Аллаһ, хәсби җитә миңа Аллаһ ди. Хәсби Аллаһу ва нигъмәл вәкил. Нинди ул хуш вәкил ди. Бетте. Аллаһ Тәгаләгә генә мин тәвәккәл кылам ди. Утка аттылар җәмәгать. Ут яндырмады бит. Бер чәч бөртеге дә көймәде. Аллаһ Тәгалә әйтте. Ут Аллаһ Тәгаләгә буйсына. Утның кайнарлыгын алды. Куни бәрден вә сәламен. Галя Ибраһим. Ибраһимга салкын булды. Салкын бит ул өшетә җәмәгать, туңдырып та үтерергә мөмкин. Вә сәламен һәм сәламәт бул. Салкынлыгың белән зыян китермә дип әйтә. Менә җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылуның нәтиҗәләре. Ләкин бу иман белән, көчле иман белән бәйле. Шушы вакытта шайтан яныңа килеп, Аллаһка алай тәвәккәл кылып кына булмый, дип әйтеп, сине башка юнәлешкә кертеп җибәрергә мөмкин. Гел эчеңне пошырырга мөмкин, эчең пошарга мөмкин. Депрессиягә, күңел төшенкелегенә бирелергә мөмкинсең, булмый инде бу дип әйтеп. Ләкин Аллаһ Тәгалә карап тора, күреп тора. Аллаһ Тәгалә сине коткаручы, Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм бирүче. Менә җәмәгать шушы эшләрне эшләүчеләр, кайберләрен җәмәгать эшләмәүчеләр шушы дүрт категория кешеләр сораусыз җәннәткә керәләр һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм Аллаһы Тәгаләдән ди арттыруны сорадым ди һәм Аллаһы Тәгалә ди арттырды ди шушылай җәннәткә керүчеләрне ди һәрбер меңнән тагын 70 меңне өстәде ди. Җәмәгать ул барыбер әз инде. Җәмәгать шушы ул 5 миллион чамасы була, 5 миллион чамасы бөтен өммәттән. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, бер сәхабә сорый, эй, Аллаһ илчесе, мине шушы кешеләр арасыннан кылса иде, дога кыл әле дигәч, Гуккәшә ибн Михсан дигән сәхабә сорагач, син алар арасында дип дога кыла пәйгамбәребез. Икенчесе инде торып басып, Мине дә шушылар арасында кылсын, эй Аллаһ илчесе, дога кыл дигәч, юк инде, Гоккәшә сине бу мәсьәләдә узды, дип әйтә. Җәмәгать инде аның өченчесе дә торыр иде, аннары дүртенчесе дә торыр иде, мине дога кыл дип. Кемнең җәннәткә керәсе килми инде. Шуның өчен җәмәгать, ләкин өмет бар, шушы әйберләрне җәмәгать эшләп, Шушы хәдис белән гамәл кылсак, инша Аллаһ, хисапсыз һәм газапсыз җәннәткә керүчеләр җөмләсеннән булуыбыз бик ихтимал, инша Аллаһ, Аллаһ субханәһү вә тәгалә шушы җөмләдән булуларны насыйп итсә иде. Әкулу каули һәза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху.